4 dekabr künni Zeydə 4 Şaqırılış Municipal Rayon Sovetinin 5 отырышы узды. Анда шәһәр һәм районыбызның башкарма комитет җитәкчеләре сайланды. Күңелне сөендереп торган әйберләрнең берсе инде безнең белән район белән шушы туган шәһәрдә, районда эшләргә теләүче кешеләр байтак булды. Без инде бер ай конкурс объявлять иткәнгә, игълан иткәнгә бер ай вакыт үтте бит. Бүген менә комиссия әгъзалары да, анда инде безнең аппарат президентының представители, Госсовет, кабинет министров әгъзалары катнашты комиссияда. Алар да бүген шушы комиссияга кертелгән кандидатларның көчле кандидатлар булуларын, аларның белемнәре буенча да, үзләренең эш тәҗрибәләре буенча да югары статуска самом деле шулай дәгъвалауларын әйттеләр. Ачык тавыш бирү нәтиҗәсендә депутатлар район башкарма комитеты җитәкчесе итеп Эмиль Галиевны сайлады. Эмиль Эдуард улы Галиев, тумышы белән Зәй районыннан, югары белемле. Соңгы эш урыны Федор Симашов исемендәге Олимпия резервы спорт мәктәбе директоры. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе итеп Роберт Садриддинов сайланды. Роберт Рафаил улы Садриддинов, Ульян өлкәсендә туган. Бүгенге көндә Зәй шәһәрендә яши, белеме югары. Моңарчы Татарстан Республикасы президент каршында Дәүләт торак фондының Зәй шәһәре буенча вәкиле булып эшләгән. Мин инде башта ук үзебезнең шушы конкурсны игълан иткәндә дә әйткән идем. Кешеләр җитәкче булган кешеләр булсыннар иде. Үзләре хезмәт хаклары биреп караган, үзләре налог түләп караган, үзләре коллективлар белән турыдан-туры җитәкчеләр булып эшләгән кешеләр булсыннар идем. Шуңа күрә менә минем ышанычларым инде пока шушындый кандидатларга ышаныч акланды дип әйтәсем килә. Шушындый кешеләр арасыннан сайлап алдык.